Biz alга таба атлыйбыз һәм кабат Яңа Терешка авылында гомер сөрүче Абдряев Гилман Зарифулла улын экраннар алдына чакырып алам. 70 яшьлек гомер тантанасы белән чын күңелдән аны апасы Камиля Зарифулловна, балалары Шамил, Гөлфия, Ренат, Зөлфия, оныклары Алина һәм Ленара, апасы Гөлсем Зарифулловна, балалары Марат һәм Гүзәл, Рөстәм һәм Гөлсимә, оныклары Азат, Кристина, Резидә, Айгел, Динара котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бүген гаиләбездә олы сөенеч һәм шатлык. Чөнки безнең нәсел дәвамчыбыз, кадерле энебезнең истәлекле гомер бәйрәме. Энебез артык тырыш һәм җитди иде гомер буе. Башлаган эшен җиренә җиткереп, ул үз хезмәттәшләре арасында хөрмәт, абруй казанды. Һәр кешегә карата да ул бик игътибарлы һәм йомшак күңелле булды. Энебезнең эшләргә генә түгел, матур ял итәргә дә хәленнән килә. Ул аеруча өендә кунаклар каршы алырга ярата. Йомшак күңеле, моңлы җанлы ул. Кадерле кешебез, яраткан энебез, хөрмәтле абыебыз, сөекле кардәшебез. Рөхсәт итсине бүген чын күңелдән матур, юбилейлы туган көнең белән котларга. 70 яшь, ул гомернең олы бийеклеген алу дигәнне аңлата. Ошбу яшеңдә инде син бик күп биеклекләргә ирештең. Гаиләң тулы, оныкларын янәшәңдә бетерелеп йөреп, бабай дип сөеп кушалар. Тагын нәрсә кирәк соң бәхетле картлык өчен? Әлбәттә, бары тик кырыштай саулык, исәнлек. Шуны без сиңа телибез дә. Әле озак еллар яраткан хатының белән парлы килеш, иңне иңгә куеп, матур яшәсәгез иде. Бәла-казалар, шир-сырхаулар сезнең гаиләне читләтеп узсыннар. Матур картлыгыңда акылың аек, иманың нык булсын. Без сине барыбыз да яратып, хөрмәт итеп яшибез. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбыз да. Без бәхетле, синдәй кеше булганга яныбыз да. Ярдәм, киңәш кирәк чакта бар синең төпле сүзең. Күрше-тирә, дус-туганга елмаеп тора йөзең. Нык кеше син, борчуда да сынмыйсың, сыгылмыйсың. Язмыш сынаган чакларда абынып, егылмыйсың. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эше. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әле кешең. Бүген синең 70 яшең, ә син һаман яшь әле. Кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшә әле. Хөрмәтле Гилман Зарифуллович, юбилеегыз котлы булсын. Алдагы җырны да рәхәтләнеп тыңлый әле. Яшәп булмый ялгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Дөньяның көннәре төрле, бар шатлыгы, кайгысы. Телмәсен бәгере безне, югалтулар ачысы. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең
Көчле иңне-иңгә куйганда Матур уйлары белән яшә